Сәлем кызлар малайлар. Эфирда Шаян Пластилин. Бүген без сезнең белән дөньяның иң узын муенлы җәнлеген ясаячакбыз. Тизрәк кирәкле әйберләрне әзерлик. Африканың иссе кояшы кебек сары төсле, бераз гына көрән, джунглилар сыман куе яшел төсле һәм Африка саванналарының болытлары шикелле ак төсле пластилин. Шулай ук безгә очлы таякчык һәм стек, ягъни пластилинны кисү өчен кулланыла торган махсус җайланма кирәк булыр. Африкага сәяхәтебезне башлыйк, достым. Бу сары пластилин миңа бик ошый. Ул шундый матур. Мин аны әйбәтләп әвәләгәнгә ул йомшак тәле. Башта без менә шушындый озынча буйчык ясыйбыз. Моннан нәрсә ясап булыр икән? Дөрес, жирафның муйнын. Ул әлеге гаҗәеп җәнлек буеның яртысын тәшкил итә һәм аның озынлыгы 2 метрда 40 сантиметрга җитә ала икән. Без ясаган детальның асты киң, өчен нечкәрәк булырга тиеш. Шуңа күрә пластилиныңны кызганма, аннары деталыңны уртасыннан бөклә. Әйләндерелгән Г хәрефе килеп чыгарга тиеш. Шуннан соң бу детальны кыягаз битенә ябыштырабыз, сак кына кырыйларын тигезләп куябыз да булды. Хәзер жирафның койрыгын ясыйк. Ул чынга охшасын өчен бераз гына бөгеп куй. Дәвам итик. Син ашыймы, достым? Миңа да. Бер башы киңрәк, икенче башы нечкәрәк булган кечкенә генә кишерләр яса да, аларны читкә куеп бар. Без шулай булачак жираф өчен детальләр әзерлибез. Әйдәгез, аңа исем бирик. Минем бүгенге кунагымның исеме Африканың иң танылган елгасыныкы кебек Лимпопо булачак. Ул елга турында сез Айболит әкиятләреннән беләсездер. Ул табибка дәваланырга дип һәр төрле җәнлекләр килә иде. Хәтерлисезме? Тик безнең жирафыбыз авырмас дип өметләнәм. Син дә авырма, достым. Шулай итеп 4 кишер ясап чыктык. Бу безнең жирафыбызның тәпиләре булачак. Алар озын, төз булырга тиеш. Озын муены һәм тәпиләре жирафка сәрви агачының чәчәкләрен, яфракларын үрелеп алып ашарга ярдәм итәләр. Хәзер бу пластилин кишерләрне икешәрләп тоташтырабыз да гәүдәсе астына ябыштырабыз. Менә шулай. Менә, дусларым. Булды. Матур килеп чыкты, әйеме? Менә. Хәзер инде жирафның йөзен ясыйбыз. Башта әзерлән. Сары пластилиннан 2 кечкенә шарчык һәм бер зуррак кисәк бүлеп ал. Күрәсеңме? Минем күпме сары пластилиным калды. Кабатлап кара әле. Хәзер мин аны әвәлим һәм жирафның йөзен ясый башлыйм. Бу жираф безнең белән танышыр өчен иелгән. Шуңа күрә аның йөзе гәүдәсеннән зуррак булып күренәчәк. Сез дә аңа сәлам Лимпопо дигез. Йөзнең формасы түгәрәк тамчыны хәтерләтергә тиеш. Аны муенның өскөлешенә ябыштырып, кырыйларын тигезләп чыгыйк. Шәп. Менә. Шундук авызын да ясагыз. Моның өчен калган сары пластилин кисәген ал. Афәрин. 2 кечкенә шарчыктан борын тишекләрен дә ясарбыз. Әйбәтләп әвәләгәннән соң аларны менә шушында ябыштырабыз. Әйе. Менә авызы. Инде. Борын тишекләре. Афәрин, достым. Хәзер дустыбызның колакларын ясыйк. Жираф аларны кызык итеп селкетеп, үзеннән бүҗәкләрне куа. Алар нәрсәгә охшаган икән? Дөрес, яфракларга. Пластилиннан яссы түгәрәк яса, кырыйларын 2 яктан кысты, бер өчен жирафның йөзе астына качырып ябыштырып куй. Шулай ук жирафларның кечкенә генә түгәрәк башлы мөгезләре була. Алар бик кызык, ясауы да бик җиңел. 2 пластилин кисәгеннән 3 пишмаклар яса да баш өстенә ябыштыр. Менә булды. Ура, килеп чыкты. Әле матур шарчыклар да куйдык, шулай бит. Кагаз битендә бик мөлаем жираф барлыкка килде. Таныш булыгыз, бу Лимпопо. Хәзер без аны бизәп, чын жирафка әйләндерәчәкбез. Моның өчен безгә көрән пластилин кирәк булачак. 2 кисәк бүлеп ал, алардан шарчыклар яса, һәм жирафның йөзенә күзләре буласы урынга ябыштыр. Баш бармакларың белән менә шулай басып куй да.
Oldu. Килеп чыккан кичкенә чокырларга көрән түгәрәкләрне урнаштырабыз. Шәп. Дәвам итик. Дуслар, кунагыбыз Лимпопоны ничек итеп бизик икән? Дөрес, көрән тимгелләр белән. Бу бик җиңел. Башта кичкенә шарчыклар яса, аларны бармакларың белән кыз һәм сынны муйнына, гәүдәсенә ябыштыр. Бу тимгелләр жирафларга нәрсәгә кирәк икән дисезме? Бер-берсен ерактан тану, ерткычлардан качу һәм эссе кояштан саклану өчен. Бик файдалы тимгелләр бу, дуслар. Шуңа күрә аларны бик тырышып ясагыз. Тагын нәрсә кирәк? Эссе көнне җилләнеп тора алсын өчен койрыгына чук ясыйбыз да, койрык очына беркетеп куябыз. Менә шулай. Шәп, дусларым. Ак пластилин нәрсәгә кирәк дисезме? Күзләрен ясар өчен. Аны икегә бүл, әйбәтләп әвәлә, башта 2 шарчык, аннары шулардан ясса түгәрәкләр яса да, алдан әзерләнгән күз урынына ябыштыр. Әфәрин! Минем әле тагын көрән пластилиным калды. Нишләтергә икән аны? Уйлап таптым. 3 буйчык ясыйбыз, һәрберсенең бер башы нечкәрәк булырга тиеш. Аннары шуларны жирафның мөгезләре арасына ябыштырабыз. Бу жирафның чәчләре, дөрес, дусларым. Менә ничек матур килеп чыкты, бик яхшы. Безнең бит әле кара пластилин калды. Аны 4 кисәккә бүл, 2 шарчыкны алып куеп тор, калган икесеннән буйчыклар яса. Булар дустыбызның кашлары булачак. Аларны бер-бер артлы күзләр өстенә ябыштырабыз. Беренчесе, икенчесе. Менә булды. Калган 2 шарчык күз каралары. Очлы таякчык белән күзләрендә тишекләр яса. Менә шулай, аннары инде шарчыкларны ябыштыр. Ура, хәзер безнең жираф инде күрә ала. Таякчык белән борын тишекләрен, әстек белән гәүдәсенә сызыклар ясыйбыз. Я, жираф әзерме? Юк шул, тоякларын ясарга онытканбыз. Тизрәк кара пластилиннан шарчыклар ясап, аларны сыт та Лимпопоның тәпиләренә ябыштыр. Менә шулай. Тоякларыбыз әзер. Стек белән соңгы детальләрне өстибез. Гәүдәсе, башы, тәпиләренә, хәтта койрыгының чугына да. Менә шулай. Бик матур жираф килеп чыкты. Әфәрин, дусларым. Ә мин сезнең белән сау булашам. Хуш-хуш.